Чыраннар янына якынрак ямьле табигатьле Җәйләү авылында яшәүче Миңнеразый Шәйхрази улы Бахмановны чакырабыз. Чираттагы музыкаль күчтәнешләр тик сезнең өчен яңгырый. Җир йөзенең бөтен матурлыгын килә әти сиңа бүләк итәсе, дөньядагы иң матур сүзләрнең дә иң җылысын сиңа әйтәсе дигән матур шигырь юллары белән котлыйсыбыз килә. 1959 елның 16 декабрында Татарстанның Әлмәт районы Кишүчат авылында туып, 1964 елда Үзбекстан якларына чыгып китеп, анда 1998 елга кадәр яшәп, бүгенге көндә Илеш районы Җәйләү авылында тормыш итүче, тормыш иптәшемне, әтиебезне, энемне һәм кияүбезне, Бахманов Миңнеразый Шәйхрази улын 60 яшьлек юбилей белән дип башланып китә хат юллары. Дөньядагы барлык яхшылыкны җыйган олы йөрәгең, барыбызга да хәстәрлекле, ярдәмчел булганың өчен рәхмәтлебез. Ходай сине сәламәтлектән айырмасын. Киләчәктә дә акыллы киңәшләреңне биреп, укыган дугаларың кабул булып, якыннарыңның игелеген күреп, бер-беребезгә таяныч булып, балаларның хөрмәтендә бәхетле, озын гомер кичерергә насыйп булсын. Минем тормыш иптәшем бик яшьләй әтисенә ияреп, төзүчелек эшенә кереп, бүгенге көнгә кадәр шул һөнәрне тугры булып калды. Үзенә, балаларга, туганнарга дөньялар төзергә ярдәм итте. Бүгенге көндә дә кулыннан килгән ярдәменнән баш тартмый ул. Авыл халкы да, дуслары да аны ихтирам итә, ераклардан аның хәлен белергә килеп торалар. 1981 елда әтиебез, әниебез Хәмдия Навафия кызы белән тормыш коралар. Мәхәббәт җимешләре булып без, 3 балалары, 2 уллары, 1 кызлары дөньяга килә. Бүгенге көндә әти белән әни бик бәхетлеләр. Барыбыз да үз тормышларыбыз белән яшибез. 6 оныклары, шатлыклары үсеп килә. Әти-әни безнең хәлләрен белешеп, бәйрәмнәрне бергәләп, күңелле итеп үткәрәбез. Булганна шөкер кылып, матур итеп яшибез. Аллага шөкер. Кадерлебез, бүгенге көндә әнисенең юлын сайлады. Дингә кереп, 5 вакыт намазларын укый, белгәннәрен безгә, балаларына өйрәтә, аныклары белән мәчеткә йөри. Шушы зур, изге юлны сайлаганы өчен тормыш иптәшем, әтиебез белән горурланабыз. Аллаһы Тәгалә аның сайлаган юлын кыска итмәсен иде. Иншалла. Зур шатлыклар юлдашы булсын сиңа. Көннәреңне шатлык бизәсен, сәламәтлек ярты бәхет диләр. Шушы бәхет читләп үтмәсен. Кызганма син үткән елларыңны, яшәү җирдә үзе зур бәхет. Юбилең белән котлап сине, сәламәт бул дибез һәр вакыт. Иң изге теләкләрдән тормыш иптәше Хәмдия, барлык балалары, киленнәре, кияүе, оныклары, апасы, әбисе. Хөрмәтле Миңнеразый Шәйхрази улы, 60 яшьлек күркәм юбилейгыз котлы булсын дип дәшәбез. Сезгә бездә балаларыгызның кадер хөрмәте, тормыш иптәшегезнең мәхәббәте һәм ныклы сәламәтлек, бәхетле мизгелләр сез барыр юлларын иң гүзәл бизәге булсын. Кадерле кешеләрегезнең ихлас теләкләренә җыр моңнарыбыз да кушыла. Şap buldu da indi uzdu, kurde başlar türlüsün, kadirli bugün gelse. Kurde başlar türlüsün, kadirli
bugüngisi qadrli üzüp turra bagırni ihmatur yaşisi idi alda qalğan ömürni bugüngisi qadrli üzüp turra bagırni ihmatur yaşisi idi alda qalğan ömürni Jitmez rızık babak diyer bilmez üssekte bizning yaşligi bidol nişek ne diysek de bizning yaşligi bidol nişek ne diysek de bugüngisi qadrli üzüp turra bagırni ihmatur yaşisi idi alda qalğan ömürni bugüngisi qadrli üzüp turra bagırni ihmatur yaşisi idi alda qalğan ömürni Nişek ne demesek de bizning o'tganlarimiz uzganlardan şuşu günge kelip jitganlarimiz uzganlardan şuşu günge kelip jitganlarimiz bugüngisi qadrli üzüp turra bagırni ihmatur yaşisi idi alda qalğan ömürni bugüngisi qadrli üzüp turra bagırni ihmatur yaşisi idi alda qalğan ömürni Üsteller tulup tursun bayramlar bulup tursun olgan ömür yılları biz baxit şadlıkta o'tsin Üsteller tulup tursun bayramlar bulup tursun olgan ömür yılları biz baxit şadlıkta o'tsin olgan ömür yılları biz baxit şadlıkta o'tsin Bor kişiler karşısında ömrün, yaktı yıldız bulup balkısın, kutlu bulsun senin jubileyin, şatlık bilen ötsin her günün. Bu şiiri yollarını biz Jeyli oğlanda iyilikli ömür geçirişi, hürmetli qadabız, Mingrazi Şeyhrazi ulu Bahmanovqa yollayız dip yazalar, Eski Koktau oğlunda yaşayışı, Qudaqudaqlarınız Gülşat ham Radik Tashbulatovlar. Şuşu günlerde hürmetli qudabız özünün şatlıklı ömür beremin 60 yaşlık jubileyin bilgili. Allah'a şükür 7 yıl qudaqudaqlar bulup bik dost, tatlı bulup ömür geçiremiz. Balalarımız Nail ham Gülnaz bizni şatlandırıp bik motor yaşaylar. Көз тимәсен. Безне тагын да бәхетле итеп анаклар Илмир белән Эльзаны бүләк иттеләр. Киләчәктә дә бүгенгедәй тормышыбыз гөрләп торсын. Безгә насыйп булган күңел сөйнешләре, гомер назлары әле алда көтеп торсын дип телибез чын күңелдән. Кодабыз Миңнерази Шейхрази улы табигаты белән бик тырыш, тыныч, үтә дә бала җанлы, туган җанлы, ярдәмчел кеше. Тормышның авырлыкларына бирешмичә, бар бәхетен гаиләсендә, балалары, аныкларында табып, якты хыялларын юлдаш итеп, изге теләкләрен йөрәк түренә җыеп, лаяклы горур атлап ул 60 яшьлек юбилей түренә килеп җитте. Хөрмәтле кодабыз, алдагы тормыш юлыңны да иминлектә, кодагыйбыз Хәмдия Навафия кызы белән сау-сәламәт булып, якыннарыңны сөендереп,
кадерләп үстергән балаларыңның игелеген, оныкларыңның бәхетен күреп, оллайган көннәреңне кадер-хөрмәттә каршы алыр өчен Ходай Тәгалә сиңа имәннәрдәй ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы һәм кояшка тиң озын гомер насыйп итсен. Безне очраштырган, туганлаштырган балаларыбыз да безне шатландырып кына торсын, бәхетле яшәсеннәр, оллайган көннәребездә безне игътибарларыннан, кадер-хөрмәтләреннән ташламасыннар бер үк. Котлы булсын туган көнең, күзләреңдә нурлар сүнмәсен, бүгенгедәй шат елмайган йөзең, кайгы чаткылары күрмәсен. Юллар озын, еллар тыныч булсын, кояш сипсен, һәр чак җылысын, бәхетләрнең, шатлы куанычның бирсен Ходай иң зурысын. Бер-беребезгә тере һәм һәр чак кирәк булып яшәүләр насыйп итсен. Алда сине тагын да бик күп юбилейлар көтеп торсын. Иң изге теләкләр белән Иске Күктау авылыннан Ташбулатовлар гаиләсе. Кыдаң Радик, кодагыең Гөлшат. Хөрмәтле Миңнеразый Шәйхрази улы, ямьле кышлар белән бергә килеп җиткән 60 яшьлек юбилейгыз котлы булсын дип дәшәбез сезгә кабат. Бар юлларыгыз озын, килер көннәрегез кояшлы, якты булсын. Кодагыйларыгыз белән шулай киләчәктә дә дуслык, туганлык мөнәсәбәтләрегез нык булып, бәхетле гомер кичерергә насыйп булсын дибез. Һәм инде хәзер яңгырасы җырыбыз бәйрәмегезгә тагын да ям өстәр дигән теләктә калабыз. Bulutlar ağılasız, vay tarafta yol alır. Kaya bulay aşıgasız, havadan yollar tabıp. Kaya alıp bara sizini, uzun hava yolları. Karşılıyımı irten sizni, al su kıyaş nurları. Ak bulutlar, ak bulutlar, kaya bulay yaşıgasız. Ak bulutlar, bulutlar, ak bulutlar, ak bulutlar, niga bulay yaşıgasız. Ak bulutlar, bulutlar. Җитез җилләр ашыктыра сезне назлап юлларга. Белми җилләр ургып ташкан көчен кая куярга. Ак болытлар агыласыз, бай тарафка юл алып. Бармы сезнең йорт турагыз, ял итәргә тукталып. Ak bulutlar, ak bulutlar, kaya bulay yaşıgasız. Ak bulutlar, bulutlar. Bulutlar, kaya bulay yaşıgasız. Ak bulutlar, bulutlar, ak bulutlar, ak bulutlar, niga bulay yaşıgasız.
ашығасыз, ақ бұлытлар, бұлытлар. Неге бұлай ашығасыз, ақ бұлытлар, бұлытлар.